Игенчеләребез bir qorаңгыдан икенче qorаңгыга кадәр бер туктамый хезмәттә. Урып җыю эшләрен вакытында төгәлләү аларның төп бурычы. Бу көннәрдә аларның хезмәте белән башкалабыздан килгән вәкилләр дә танышты. Ил табынын байытуга керткән олы эшләренә рәхмәт белдерделәр. Игенченең уңганлыгы кырларыннан беленә. Исемедә игенче булган җәмгыять урып җыюны тамамлады. Бу эшләр биредә 27 июльдә башланып, 2000 гектар майданда башкарылды. 30 центнерга якын уңыш белән без быел тамамларбыз дип торабыз. Урып җыю эшләрен әле тагын бер 2 көнләп авыдрасы майданнар калды. Будайның менә бүгенге көндә басып торган басуда 35 центнер уңыш чыга. Budaydan бар кимерәк чыккан басулар да булды. Булды әзгәнә артыграк чыккан басуларда да терес белән сыйык, җитки терес белән эшләгән басуларда күбрәк результат бирде быел. Кырлык ел булса да, арпада, будайда, шулай ук арышта ул басуларда күбрәк уңыш бирде. Инде безнең киләчәккә менә шушы терес белән, органика белән күбрәк эшләргә дигән максатны куябыз. Кырлык ел булса да булай комбайнерлар икешәр комбайнер, помощник комбайнеры дип аталмый инде безгә, сменный комбайнерлар. Быел үзенчәлекле буларак без бригада итеп оештырып, измә шикшә отделениеларында аерым комбайнерлар эшләмәде. Бар икән бер басу, анда инде 4 комбайнер, сразу 4 комбайн бергә эшләп, бригаданы формада эшне алып бардык. Басу карапларының туктап торга вакыты юк. 4 комбайн, 3 КАМАЗ машинасы иртәнге 7-дән кичке 10-га кадәр эшли. Иң яхшы күрсәткечләргә ирешкән Ленар Зарипов, Илхам Галиевка акчалата бүләкне урындагы җитәкчеләр белән Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы профсоюзы вәкиле Булат Гарифуллин тапшырды. 87-дән бирле эшли башладык инде. Һәр Аллага шөкер, яңа комбайннар кайтып бирделәр. Шунда файдасы бардыр инде күрсәткечләргә. Искесен шул яшьләргә тапшырдык инде. Алар менә тырышып кына эшләп киләләр, Аллага шөкер. Туган як җәмгыяте басуында 3 комбайн эшли. Аларны бер туган Нияз һәм Илназ Маликовлар, Айдар Тимергалиев иярли. Өчесе дә район буенча исәпләгәндә яхшы күрсәткечләргә ирешкән. 1608 гектар майданның 350 гектардан азрагы калып бара. Уңыш чыгышы уртача 29 центнер тәшкил итә. Без комбайнда кичкенәдән эшлибез инде, әтигә утырып чыгып канга сиңгәндер инде шуннан. Хәзерге вакытта үзебезгә яңа техникалар кайтты. Шул яңа техникаларда эшлибез. Эшләү бик ошый. Эшләр бара, ашлык әйбәт. Нинди техника? Комбайн, полиция комбайнда эшлибез. Аннары кышка дизель тракторына утырып эшлим. Җитәкчеләр игенче механизаторларга техника куркынычсызлыгы буенча да аңлату профилактик эшләре алып барды. Аеруча басудан басуга күчеп, олы юлларда хәрәкәт иткәндә кагыйдәләрне төгәл үтәргә кирәклеген искә төшерделәр. Күп кенә сораулар чыга. Шул сорауларга җавап табып, эшләргә шул сораулар буенча әңгәмә кырып, аңлатып, шул мәсьәләләр белән йөрибез. Безнең Саба районы традицион инде ул авыл хуҗалыгы районы, эшләр монда тырыш. Алар эшне беренчедән белеп эшлиләр, яратып эшлиләр. Шуңа күрә шул районда шул эшчеләр белән күрешеп, эшләп, алар белән әңгәмә кырырга чыктык инде. Гомумән күрәбез, эш куелган. Җитәкчеләр эшне дөрес итеп, законны үтәп, бөтен охрана труда буенча мәсьәләсендә буенча карасак та инде законнар хәзер безнең бит катгый. Шуңа да карамастан җитәкчеләр бөтенесен үтиләр. Хезмәт хакы түләнгән. Иң яхшы комбайнчылар исемлегендә әтиле уллы Илхам белән Ильяс Миннагуловлар да бар. Нырты авыл хуҗалыгы предприятиесында урып җыю эшләре шулай ук тамамланды. Уңышның һәрбер теге өчен борчылып яшәгән игенчеләр яхшы һава торышы торганда икмәкне түбә астына кертеп калырга тырышты. 22 көн инде басуга чыкканга, шул вакыт эчендә 15 мең центнердан артык икмәк суктырылды. Үземне белә белгәннән бирле кабинада отырып йөреп, аннары помощник булып эшләдем инде берничә ел. Аннан үземә комбайн бирделәр. Башта Донда эшләдем 2 ел, Нивада эшләдем 4 ел. Шунда 4нче сезон инде. Безне шулай зурлап, мактап килгән өчен бик зур рәхмәт. Безнең дә күңелләр күтәрелеп китте.
Районда урып җыю эшләренең 90% тамам. Нырты, Килдебәк, Явлаштау, Курсабаш җәмгыятьләре инде көзге чәчүгә кереште.